Hine юбилейің мұнын сын көңілден құтлайым. Хиңе зұлыңыштар тілеге келе, сәхне бәхіттәрі, сәхнелі үлдерге мінуің бәлкі жеткендір де хин қадыр бик зур һәм бик яратылған актриса біздің Башқұрт Академия драма театрында. Мен бүгін өзімді бәхетлі тұям, сөнки хин миңе бик матур янсәрдәр тудырдың. Улар менән һөйләшү, уларга шылтыратышып, нисектер уларның хәлдәрен белү, улар минең хәлдәрде белү, ул минең нисектер гомеремде озайта. Бик зур рәхмәт әйткә килә уларга. Миңа шылтыратып, минең хәлдәремде белгәннәре өчен Наргизама, Нурланыма бәхетле булыгыз, бергә яшәйек, бергә ижад итәйек. Башқұрт Академия драма театрында коллективыбыз безнең яхшы. Без уларга, үзебезнең ошо театрыбызның коллективына ниндәйдер куаныстар гына килтерәйек, үзебезнең рольдәребез менән халкыбызны шатландырып яшәйек. Туган көнең менән, юбилейң менән, кадерле Алһу.
Taciko. Sahnele. Başkırtıstan'ın at kazangan yok. Halk. İden hep rüsehe. Kaca, Katerina. Kaynay taştan
Башкортстанның халық артистлары Алла Уғалина һәм Алмаз Амиров. Хәйрле кис, кадерле тамашачылар. Янды, нурлы, моңлы кистә һезне ихлас күңелдән сәламләйбез. 1973 ел шаулап гөрләп ергә яз килгән мәлдә Әйе, 1973 елның 3 мартында Балтас районының Иске Балтас авылында дөньяга кыз бала туа. Ул дөньяга килгән мәлдә таңгы сәгать 7-дә радионың Фәридә Кудашева яңлай. Яңа баланы кабул иткән медсестралар уга карап, апай, кызың да Фәридә Кудашева кебек артистка булыр әле дип көлешәләр. Уларның юраганы юш килә. Ләкин алһау ярсы түгел, драма артисткаһы булып китә. Драма артистка булып киткәнгә тиклем, алһау мәктәпте көмеш медалга тамамлап, Өфө дәүләт авиация институтына укырга инә. Бер ел тирәһе черчение, сопромат, высшая математика фәннәрен өйрәнгәндән һуң Укуын ташлай да кайтып китә. тырышып укырга индергән балам укуын ташлап кайтһын әле, аяты ни тора дип елай әсәһе. Был апман-топман батылгас, улар яңынан Өфөгә юл тоталар. Был юлы инде Өфө дәүләт сәнгать институтына. Фәрдүнә Касимова менән Байрас Ибраһимов курсына укырга инә. 1996 елның март айында кулына диплом ала. Ә сентябрь айында ул вакытта Гөлли Мөбәрәкова етәкләгән Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрына эшкә сакырыла. Һуңынан репертуарга инеп киткәс, спектакльләр премьераһыннан һуң алһыуды котлап, Гөлли Арслан кызы, алһыу, һин молодец. Һиңә рәхмәтлемен. Һин минең йөземә кызыллык килтермәмен. Һине театрга алганым өчен 1 минутка ла үкенгәнем булманы дип әйтә торган була. Алһыуның театрда сыгарган тәүге роле Земфира Муллагалиева пьесаһы буенча Курай исемле спектакльдә Курай роле. Режиссеры Айсуак Юмагылов. Һуңынан Мостай Кәримдин Айгөл илендә Айгөл, Флорид Бүләковтың Шаймуратов генералында Әлфия, Островскийдың Ак канатлы хыялым спектаклендә Негина, Хушыгыз хыялдарым, Һуңгы гайнә, Башмагым, Нәркәс, Асыл яр спектакльләрендә йырлы рольләрдә уйнай. Хатта әле генә һез күргән Алмаз Амиров белән бергә уйнаган танго номеры белән катнашып, актер йыры 1992 конкурсында беренче урын ала. Һуңгы елдар репертуарында Алһыу Галина Кара юрга музыкаль комедияһында Мактымһылыу, Антигонала Кормилица, Анти Кармен спектаклендә Мерседес, Әсәйләр һәм Бәпәйләр спектаклендә Валентина, Юсуф менән Зөләйха спектаклендә Зөләйха, Гафу ит мине спектаклендә Таңһылыу, Һөяркә спектаклендә Әнисә, Мөхәббәт коштарында Таибә һәм башка рольләрдә уйнай. Ә бына бүген уйналасак, хыялый комедияһы 2010 елда куелган иде. Әйе, бына инде 13 ел уңыш менән бара был спектакль.
Әйткәндәй, Алһыудың театрға, сәхнәгә аяк басуына быел 27 ел. 27 ел. Ошы елдар ісінде ул 2006 елда тәуге президентібіз Мортаза Ғубайдуллаулы Рахимов ұлынан Башқұртыстандың ат қаданған артисі деген мақтаулы исем ала. Ә 2019 елда театрдың 100 еллық юбилейі ялында Башқұртстан башлығы Ради Фәритулы Хабиров оны Башқұртстандың халық артисі деген мақтаулы исем менен бүләкләйді. Қайда біздің героиня, қайда біздің юбиляр. Сәхнә түрендә Мәҗит Гафури исемендәге Башқұрт Академия драма театры актриса, Башқұртстандың халық артисткаһы Алһыу Галина. Сәхнәгә олы ихтирам менән Башқұртстан Республикаһы мәдәният министры урынбасары Алмаз Рәсихулы Сәйитовты сахарабыз. Хәйрле кис, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, коллегалар, хөрмәтле Алһыу Гәнзир кызы. Башкортстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән эдә алтын юбилейы белән ихлас белән котлайбыз. Бүгенге көндә профессионал милли театр сәнгатенә хезмәт итеп, бик күп иртә калырлык, күркәм образлар иҗат иткән һәм рухи дөньябызды байытуга зур хезмәт алган абруйлы сәхнә театр һөнәрләренең улы хөрмәтен яулаган талантлы актриса. Һез персонажларыгызды ышанып, янып, яргып, кәүдәләндерәһегез. Уларда сәхнәдә тергезү өчен бер бар күңелегезгә халагыз. Эздәге табигыйлык, эскерһезлек, саф күңеллек. Һез башкарган сәхнә геройларыгызга күскән. Унда булай гөл, нигина, күп әнисә, йондыз, хыялы һәм башка бик күп образлар һез иҗат иттегез. Һезнең башкарган образларыгыз театр дөньясында үз урынын табып, мәңгелеккә театр һөнәрләренең йөрәген әсер итте. Һезнең тәрән тойгылар һәм турылталык белән башкарган рольләрегез төрле буын тамашасының юын яллана. Һез 30 елга якын дөнья һәм рус классикаһы, башкорт һәм татар драматурглары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә кабатланмас, үзенчәлекле образдар булдырды. Театр репертуарындагы йырлы-моңлы спектакльләрдә асыл яр, кушыл хыялларын, гүнәрисә, нәркәс рольләрен башкарып, үзегездә йырса актриса итеп тә йөрәктән сыккан гына йөрәккә итә диләр. Һезнең дә иҗатыгыз артабанда йөрәк зиһен аша тулып, тамашачыларның йөрәгенә барып җитсен. Улар үз сиратында һезне кайнар алкыштар белән бүләкләһен. Артабанда иҗади кумарыгыз хүрелмәһен, өмерегез яңа баскычларына күтәрелергә, яңа үрдәр ялларга насип булсын. Башкортстан Республикасы министры Нелина Шафикова. Шулай ук һезнең зур байрамыгыз айканлы. Почетной грамотой Министерства культуры Республики Башкортостан награждается Галина Алсу-Ванзировна за многолетний добросовестный труд в области культуры Республики Башкортостан. Һеҙҙең бында правительственный телеграммалар барышылып уҡып ишеттерергә мөмкинме?
Уважаемая Алсу Азировна, примите мои искренние поздравления со знаменательным юбилеем. Своим ярким талантом и сценическим мастерством вы заслужили высокое профессиональное признание и искреннюю любовь зрителей. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и новых творческих успехов. С уважением, руководитель администрации главы Республики Башкортостан Максим Заверин. Юбиляр Алгыл Вензетовның якташы, Балтас районы Балқыш халық театры етәксігі Айдар Хатипулы Сираевты сақырабыз. Рахмет егер сәхнә бөттірді. Қайырлы кеш, құрметті тамашашылар. Қайырлы кеш, Башқұртстанның тамашашылары. Балташтан сізге қайнар сәлем. Мен әлі көптен түгіл генә Балқыш театрын жетәкләп киттем август айынан гына дигәндәй, әмма дә ләкин тарихка борылып карасак, үземә дә яңалык булып бер мизгел тоелды. 90-нчы еллар Фәрдүнә Касимовна бездә Кызырлы спектакль куя, шул спектакль безгә халык театры дигән исем бирде. Һәм дә шул театрда, шул спектакльдә безнең Алсуыбыз катнаша. Шул спектакльдә бәлки генә роль булып мин дә катнаштым. Бәлки генә бер малай. Хәтерләйсез, Иштимер ролен миңа бирелде. Мин аны уйнадым һәм дә бийеккә хәтта үскәнче шул бәлки малайны уйнап йөрдем инде. Һәм мин горурланам, мин шатланам. Шундый республикабызны балкып торган йолдызы белән, киләчәктә балкып торачак йолдызы белән bir сәхнәдә уйнаганыма горурланам һәм шатланам. Бөтен Балташ халкына сезгә кайнар сәлам. Бөтен Балташ сезгә ярата. Без сезне гел көтеп торабыз. Сез бит үзегез безнең район гына түгел бит инде. Башкортстаныбызның балкып торган йолдызы, маягы булып торасыз. Үзегез бер чәчкә. Без шатланабыз, бик шатбыз. Безнең Алсуыбызга янә 18 яшь икән. Шулай инде. Çünkü ничек кенә карасаң да Алсуыбыз гел безнең яшь, чибәр, матур, ул аның күзләре бит инде. Ул үзе бер диңгез, һәм дә шул диңгездә кайсы ел генә дә батып үлергә шатланып риза. Сау-сәламәт булып, бәхеттә, шатлыкта яшә. Безнең сәхнәбездә, сәхнәләребездә яңа рольләр күрсәтеп, яңа рольләр белән яңа спектакльләр безне шатланып, бәхеттә, шатлыкта яшәргәнсең һәрберебезгә. Уңышлар сезгә, рәхмәт сезгә. Сез бит Балташ исемен данлайсыз, районның исемен күтәрәсез. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, елы күлдәрегез һәм тоталдарыгыз өчен. Хәзер сәхнәгә Өфе Нур татар театрының баш режиссеры Азат Яханшинды һәм Алгылдың институтта бергә укыган курсташтарын, Башкортстандың халык артисткаһы Миңленур Сәйитованы һәм Башкортстандың атказанган артисткаһы Лиана Хәйретдинованы сакырабыз. Ерларға сықманым. Алло, мына мне қарайын, ну как в тебя можно не влюбляться? Вот я не могу понять этого. Ну как? Ну я буду не мужчиной, если не влюбляться в тебя. Алло, ман күп эштәрешәне бергә ошо театрда ретінде партнер буларак та һәр вакыт Аллоны мин яраттым. Партнер буларак подчеркиваю. Яраттым. У него удивительные есть качества, у Алсу. Вот говорят же, такая фраза у мужчин есть, я бы с ним пошел на разведку. Алсу, вот если бы ты была мужчиной, ты если бы снайпершей, я бы пошел бы с тобой на разведку. Потому что этот человек настолько шанбувал кошея и даже не задумывается, что у тебя будет за спиной. Потому что есть всегда опора в лице вот этой великолепной актрисы
Алсу Галиной. И не только актрисы, но и женщины, и как человека прежде всего. Поздравляю тебя. Короче, благодарственное письмо у нас есть. Вы все, наверное, прекрасно знаете, кто такая Сахиджамал Волжская. Это одна из первых актрис в мусульманском театре, которая вступила нога вообще Сехнега. После этой женщины пошли другие актрисы. Конечно же, ее судьба была тяжеленькой, так скажем, драматической. Но тем не менее мы сделали такую медаль в театре. И ты представляешь, Алсу, ты в этом мире, вот на этой планете, представляешь, 4-й человек, который получает эту медаль. И больше нет. Ты представляешь, как это здорово? Ты 4-я на всей планете, во всей вселенной. Аның натурлығы мен айтам, и ауырлығы. Народныйға қарағанда, знаешь что? Придешь домой, посмотришь, ладно? Уфимский государственный татарский театр НУР выражает благодарность актрисе Алсу Ванзировне Галиной за весомый вклад в театральное искусство и награждает высшей наградой театра и медалью имени Сахиджамала Гизатуллиной Волжской. Недавно моторно себя козла, не хуже тебя, стоят аи. Смотри, какие симпатичные нурские мои девочки. Давайте вам слово. Hayırlı kеш, исәнмесез кадерле тамашачылар, кадерле кунаклар, хөрмәтле минем дустым, коллегам, Алсу җаным. Сине чын күңелдән тәбрик итәсем килә, кеше гомерендә бер генә була торган матур юбилеең, алтын юбилеең белән туган көнең белән. Мин сиңа телим иң изге теләкләр, хатын-кыз бәхете, күңел тынычлыгы. Алсу турында әйткәндә, 2 сүз белән генә Алсу чын дус. Безнең дуслык 30 елдан артык, шуның өчен курсташлар. Син чын кеше, син чын дус. Мин сиңа телим иң изге теләк, менә кушакты инде. Син нык бәхетле, синең дөньяң түгәрәк. Аллага шөкер, залда пагылып утыра, балтачка койтып аның бәлешләре, аның ашлары, аның сөйләре ничек атналар буена гастрольләрдә йөргәндә һәр вакыт ишеге ачык булды. Рәхмәт фагылып пазур иттереп, әтиең исән сау, Мәнзәр абый, һәммәсенә дә кайнар сәламнарымны җибәрәсем килә. 2 пар канатың, йөрәк бәрәң, 2 кызың, 2 күз нурың. Син бәхетле. Рәхәтләнеп, Башкортстаныбызның иң матур залларында, театрында гөрләтеп, зал тутырып уйнарлык рольләрең бар. Мин сиңа яңадан яңа уңышлар, Алла боерса, яңадан яңа тәмле рольләр. Я тебя очень люблю, Жанка. Hayırlı iş kadırlı tanışmışlar. Алсу кабатланасым килмей, үземнең 1-2 сүземне генә әйтәсем килә. Син уку елларында шушылай һәр вакыт сәнгатьне сөючән, акыллы, һәр вакыт алдынгы рәтләрдә генә барырга тырыштың һәм бүгенгесе көндә дә ул шулай. Ә бүген инде син шушындый зур сәхнәләрдә йолдыз булып балкып янасың. Киләчәктә дә сиңа шушылай бик күп матур рольләр иҗат итеп, менә халкыбызны шулай шатландырып, чын-чынында инде исә чын халык артисткасы булып, бәхетле хатын-кыз булып, бәхетле ана булып һәм иң бәхетле актриса булып яшәргә язсын. Biz seni yaratабыз, хөрмәт итәбез. Yanımızdaki kutsallarınız, bu ekleriniz zor rəhmət.
Хәзер сәхнәгә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрының баш режиссеры Айрат Әхтәм улы Абушахмановты һәм театр директоры Иршат Ишбулат улы Фәйзуллинды сахрабыз. Һәм дә инде безнең яраткан коллектив. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич безнең юбилярыбыз Алсу Вәзир кызы. Мин һеҙҙе ысын күңелдән ихлас бөгөнгө ошо матур ғүмер байрамығыҙ юбилейығыҙ менән бына һеҙҙең коллегаларыбыҙ коллектив исеменән ихлас котлайым һәм тәбрикләйем. Ҡул сығабыҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең тәбиғи мөләйемлегегеҙ, матурлығығыҙ, сифәтлегегеҙ менән ошо сәхнәлә бына тигән ирек образдар тыуҙырҙығыҙ. Әлбиттә, бында тырышлығығыҙ да булды. Һәм артабанда ошолай уҡ эшләргә, ошолай уҡ яңы матур ролдәр тыуҙырырға яҙһын. Хөрмәтле тамашасылар, әйтеп үтелгәнсә, Алсу Вәзир ҡыҙы театрыбыҙға 1996 йылда эшкә килде. Һәм 27 йыл үҙенең профессияһына, театрына тоғро булып ҡалып килә. Беҙ уны, әлбиттә, бының менән тағы ла бер тапҡыр ҡотлайбыҙ. Беренсе ролдәрен әйтеп үткән иделәр инде. Шулай да мин театрда шундай бер понятие әйтеп әйтәйем инде. Бар ввод дип аталау. Егер русса ввод дип әйтһәк, бөтөн актерлар да аңлай. Был инде спектакль сыҡҡандан һуң актер, ҡайһы бер актерҙы алыштырып килеп керһә, шул ввод дип атала. Әгәр дә инде актер баштан ролдә үҙе эшләп сығарһа, ул үҙенең роле була. 96 йылда театрға килгәс тә, ул беренсе тапҡыр уйнаған спектакль, ул Ах, Бибинур, Бибинур спектаклендә Бибинур роле була. Шулай да. Вот булды, эйе, вот. Ошо спектакльдән ул беренсе тапҡыр Ҡазан ҡалаһына гастролгә бара һәм төп ролде башҡарып сыға. Әйтеп үтелгәнсә, шулай уҡ ул Өфө авиация институтында уҡый, автоматизация технологических процессов и производств дип атала ул. Уның факультеты бик тә уңышлы уҡыған дип беләбеҙ. Беҙ һис шикләнмәйбеҙ, һеҙҙән шундай уңған инженер сығыр ине. Тик һеҙ бына ошо сәнғәт юлын һайлап, әлбиттә дөрөҫ эшләгәнлегеҙ һәм бына беҙҙең алда тамашасы алдында шундай мөләйем, уңған, тырыш, талантлы халыҡ артисткаһы булып баҫып тораһығыҙ. Һеҙҙе киләһе тормошығыҙҙа ла тик уңыштар ғына теләйем. Алла бойорһа, ошо сәхнәлә артабан матур ролдәр сығарырға, бәхетле ҡатын булып йәшәргә һеҙҙе ҡотлайым. Алсу, туған көнөң менән. Мин Алсуның курсташы, курсташтар менән тоже ҡыҫылып сығайым дип уйлағайным. Ну, ярай. Беренсе курска килгәндә Алсу иң матурларҙың береһе студенттар араһында. Мин шулай ҡасып ҡына в тайне ғашиҡ булып та йөрөдөм, но беҙҙең курста бер бик видный егет Азамат Гафаров булғас, мин нисектер ҡыйманым. Алсу Галина беҙҙең урта буын категорияһына инә башлаһа ла, ул барыбер беҙҙең театрҙың сәхнәһендә генә түгел, ғөмүмән Башҡортостанда гына түгел, Рәсәйҙә, бөтә донъяла урта буын актрисалар араһында иң йәше, иң матуры, иң талантлы һәм иң нескә бейеле. Ул үҙгәрмәй ул. Бына Алла бирһә, бер 30 йыл, 50 йылдан тағын юбилейға килһәгеҙ, ул шулай уҡ баҫып тораса, Алла бирһә. Һеҙгә Алсу ижади ролдар һәм һаулыҡ һәм коллективығыҙ менән бергә шулай ижад итергә насип булһын дип теләйбеҙ.
Хөрмәтле тамашачылар, рөхсәт итегез. Тагын бер награда тапшырып үтәргә. Постановлением администрации городского округа города Уфа, Республики Башкортостан, за высокий профессионализм, многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства города Уфы, Галина Алсу Вадзировна награждается почетной грамотой администрации городского округа города Уфа, Республики Башкортостан. Глава администрации города Уфы Радмир Мавлиев. Степен әйтеп өткім келе, Алсу Вазировнаның туған күні нәқ бүгін оның матур юбилейі. Кім ошу қыдықты өткен, олар өздерінің хис тойғыларын қадір исләп отырғандар, мендей хис тойғылар кесере екен бүгінгі күнде біздің юбилейді. Құтлаймыз әді таңғады. Рахмет, Рахмет, Арет Тахтамыч, Иршат Ишбуладыч, елы күздәрегедесін бик шатмын. Қадірлі достар, коллективым барығызға ла зор рәхмәтімді әйткім келе. Бүгін ошындай матур көндә елы күздәрегедесін бик шатлыклы күн, бик тулқынландырғыз дебедерге кәрәк. Һәм ошо залда бүгін менің әсәйем ултыра, менің иң кадерле кешем, рөхсәт итегез уға исәнлек, һаулык теләп, оҙон ғүмер теләп, ошо сәскәләрде уға тапшырырға. Уға быйыл 75 яшь тула. Менің 50 yıllık ғұмырымдың 27 yılı ошо театрда, ошо сәхнәлә үтте. 27 yıl bir күн һымак. Йылдар арбағына йәбешкәндә, әллә кайда саба ғұмырым. Тағы бір йылым шаулап үтеп китте. Білдем һуң уның кадерен. Йылмаяһың, бір кайгым да юк дип әйтүселәргә аңлатам. Мин кайгы менән бүлешмәйем. Мин шатлык кына таратам. Үтһен әйдә ғүмер, үкенмәйем. Йыл артынан йылды оҙатам. Мин яратам ошо донъяны. Коллегаларым, һеҙҙе яратам. Яҡындарым, һеҙҙе. Тамашасым, һеҙҙе. Театрым, һине яратам. Біздің юбиляр, талантлы актриса белән безнең яраткан коллегабыз Алһыу Галина. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, рәхмәт. Алһыу Вәзир кызы хәзер инде һеҙ яйлап кына спектаклгә әҙерләнергә кәрәк инде. Барығыр мөмкин һеҙгә. Ә беҙ һеҙгә, хөрмәтле тамашасылар, хыялый комедияһын тәҡдим итәбеҙ. Чондоҙ ролендә Алһыу Галина.